Табын көркі икмәк. Һәр ипи салушының, һәр предприятиенең үз рецепты, үз серләре бар. Ширмешән районы 30 Имән авылының кішерек кына пекарнисында Сония Гыйләжева салган икмәк көмәштән дә тәмлерәге бар микәнди аның авылдашлары һәм читтән кайткан кунаклар. Ыста янында хәбәрчебездә булып кайтты. Тарихтан беләбез. Гали Җәнәп ипи заманында күпләрнең гомерен коткарып калган. Өлкән буын аксакаллары узган гасырның 21нче елгы ачыгы бер кайчан да кабатланмасын иде дип теләк тели. Ихлас күңелдән дуга кыла. Ә Бөек Ватан сугышы елларында 900 көнгә якын дәвам иткән Ленинград бөҗрасында бер телем кара ипинең биясен иң затлы асылташлар да аштыра алмаган. Сугыштан соң әле 60нчы, 70нче елларга кадәр халыкның иркенләп ипигә туена алмавында онытмыйк. Ширмешән төбәгендә яшәүче мишәрләр икмәкне зурлап, назлап, әпәй дип йөртәләр. Пекарнилар ачылганчы, электән кылмактан ясалган хуш исле чүпрәдән камыр басып, авыл мишләрендә күпертеп ипи күмәч кабартма пешергәннәр. 5-6, 8 балалы ишле гаилә өчен ипи төп ризык булган. Менә аларның барысында 2-4-6 җиде әпәйсез генә. Ветеран сәүдә комплексының кеше пекарнисында элеккеге матур традицияны Сония Гыйләжева дәвам итә. Көнгә йөзләп ипи, пироглар, башка камыр ризыклары пешерә. Ял көннәрендә читтән кайтучыларның заказлары буенча үзе генә белгән рецепт буенча бавырсак пешерергә, каз какларга да өлгерә. Түбән Камадан булам. Монда туганнарыбызга кайтып йөрибез. Бүген матур гына мәҗлесләр узды. Шул уңайдан кайттык, хәлләрне белешергә. Туганнарның кибеткә керми китмибез. Безнең монда яраткан Сония апабыз эшли, сатучы тәмле икмәкләр пешерә. Кылмак икмәкләре пешерә. Натуральный, эко хлеб дияргә дигәндәй, шуңа күрә алмый китмибез. Күстән эшләр алабыз. Безнең традицион кылмактан, чиста, табигатьтә кылмактан ясаган ипи пешерәләр. Шулай алар пироглар, сметанниклар пешереп, үзебезнең авылга һәм күрше авылларга пешереп саталар. Егет кешегә 70 төрле һөнәр аз диюләре хатын-кыз булса да, Сония апага да туры килә. Мәктәпне тәмамлауга ул егетләр һөнәрен сайлый. Газ һәм электр белән эретеп ябыштыручы белгечлеген үзләштереп, туган авылына эшкә кайта. Ир егетләрен дә уздырып, колхозда җир җимертеп эшли. Берничә чакырыш җирле совет депутаты итеп тә сайлана. Әнием бик татлы ипиләр салайды, пироглар салайды, туй ашлары ясайды. Шуңа күрә Қоннан келе тұрғандыр деп ойлайм. Менә хәзер кылмактан ипиләр салабыз, пироглар салабыз, булочкалар ясыйбыз, барсында пешерәбез. Халык рәхәтләнеп ала, рәхмәт. Укыйлар безгә. Шәһәрләр шатланып алалар бездән. Без натуральный җимешләрдән ясыйбыз. Икмәк салуның, ипи салуның үзегезгә хас сире барманы. Баштан бит инде аны ачытырга да ярамый, тичедә ясарга ярамый. Без инде җайын алган бик тәмле ипиләр салабыз. Зур ипиләр салабыз туйларга, бавырсаклар пешерәбез, казлар пешереп җибәрәбез туйларга. Минем напарницам бар, хәзер напарницам эшли ландыш. Шандыр гына гәүдәле Сония апа кай арада барысына да өлгерә дигән. Утта янып, җиргә нык басып йөрүе, җилкенеп эшкә атлыгып торуы булышадыр. Йорты да әллә кайдан балкып, ялтырап тора. Каралты курасында маллар кышкырт асрый, яшелчә, җиләк җимеш үстерә. Йөзе һәрчә елмаю нурыннан балкып торган Сония апа әнә шулай көндәлек тынгысыз хезмәт җимешләре белән авылдашларына шатлык өләшә. Фанис Мөхәммәтов, Ир Хәмидуллин, Илсур Вәлиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы.